Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. Бүгенге чыгарылышта. Бас укырларда язгы чәчү эшләре бара. Соңгы гектарлар чәчелә. Теләче агрофирмасының улы мишә бүлекчәсеннән безнең репортаж. Түбән Саврыш авылында гомер итүче сугыш ветераны үзенең гомер бәйрәмен май аенда 2 тапкыр билгеләп үтә. Ни өчен? Район хакимиятендә эшләүчеләр дә язгы өмәгә чыкты. Район башлыгы үзе үк үрнәк күрсәтә. Хәзер бу һәм башка яңалыклар хакында тулырак. Басу кырларда тракторлар гөрелтесе. Тулы куәтенә язгы чәчү эшләре бара. Соңгы гектарларга бөртекләр салына. Теләче агрофирмасының улы мишә бүлекчәсендә дә чәчү эшләре тулы куәтенә бара. Чәчү барышы безнең хәбәрчеләр күзлегеннән. Районда хуҗалыклар язгы бөртекле культураларны чәчү эшләрен төгәлләде дисәк тә була. Хәзер нигездә кукуруз, рапс, көнбагыш кебек соң культуралар күп еллык үләннәр чәчелә. Булар белән бер рәттән игеннәрне тәрбияләүдә алып барыла. Олы мишәләр бүген көтүлек җирләр өчен үлән чәчү белән мәшгуль. Безнең бүлекчәдә барлыгы 2319 гектар сөрүлек җирләре булып, шуның 592 гектар күбилыклар бүгенге көндә барысы да топландырылып тырмаланып бетте. Күзге культураларга килгәндә бездә 390 гектар арыш культурасы тоже топландырып, тамырдан топландырып тырмаланды. 63 гектар мәйданда күзге будай топландырылып тырмаланды. Язгы чәчүгә килгәндә инде безнең бүлекчәдә 193 гектар арпа культурасы чәчелде бүгенге көндә. 60 гектар бурчак культурасы, 150 гектар кармасмес, 47 гектар сулы һәм 117 гектар подпокров арпа астына күбилык үлән чәчелде. Эшче көчләр бар да үзләренеке, читтән кеше алып эшләтү дигән әйбер юк биредә. Еллар дәвамында тәҗрибә туплаган игенче механизаторлар чәчү һәм урак өсте вакытларын зарыгып көтеп алабыз диләр. Ел-елга охшап килмим. Табигать кануннарын чагыштырып эшләүчеләр дә бар. 1992 елдан бирле тракторны иярләүче Тахир Вәлиев соңгы елларда яңгырларның сирәк явуын атый. Трактор буршымы инде безнең. Шул основной чәчкеш. Чәчкешләр бик иске 87 елга инде. Шуның белән чәчәбез. Бу елгы чәчү кампаниясын ничегрәк тасвирлар итегез? Нәрсә дип әйтим инде? Бик яхшы эшләдек бу ел. Шул чәчкеш ват әзрәк кенә буршып алды инде. Нәрсә дип әйтим? Әйбәт. Узган елларны ничегрәк килгән иде язлар? Чагыштырасызмы? Узган ел әйбәтрәк килгән иде. Бу ел яз иртә килгән дип чыккан идек. 15-ндә чыккан идем мин. Гөл баташыма нәрсә бирдек. 29-ндан гына кирип китте. Әйбәтләп эшләргә. Нәгел шушы эштә булгач сез барыбер табигатьнең шартларын чагыштырасыздыр, әйеме, ел сайын? Чагыштырабыз инде. Яңгыр яумый. Яңгыр кирәк. Бүтән вакытта яз көне яңгыр яуып алады, бездә яумады әле. Урын белән ява инде, хәзер җәйге яңгыр үзенекен итә. Ничегрәк эш шартлары? Чәчү ничегрәк бара бу ел? Бу ел нормаль бара. Битеп тә китте, сизми дә калдык. Тиз булды дип әйтәсегез киләме? Тиз булды, тиз. Ничәдән ничә эшләдегез, ничегрәк? 7-дән 8-ләр булды инде, төрлечә инде без. Теге ватылсак узарак торабыз инде булай. Шул 7-дән 8-гә инде. Нигездә хуҗалыклар хәзер көздән чәчүгә һәм кукурузга игътибарны арттырды. Олы мишә бүлекчәсендә дә бу культураларның мәйданнары бермә-бер арткан. Кукурузга килгәндә ул сезнең хуҗалыкта әле чәчеләме? Кукуруза культурасына килгәндә безнең бүлекчәдә 592 гектар мәйданда кукуруз чәчәргә планлаштырабыз. Шуның бүгенге көндә 130 гектар симәнәгә чәчелде һәм силоска салу өчен 120 гектар чәчелде. Алдан фаразлау кыен, шулай да хуҗалыклар чәчү эшләрен якын арада тәмамларга ниятли. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, районда барлык мәйданнарның 89%, ягъни 20870 гектар мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Лилия Шайхиева, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Кичә районга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы эш һәм мәшгульлек социаль яклау министры Зарипова Эльмира Әмир кызы килде. Ул үзенең визиты барышында район хакимиятендә халыкны борчыган сораулар белән кабул итте. Халык күбесенчә торак шартларын яхшырту, аз керемле гаиләләргә ярдәм итү кебек сораулар белән мөрәҗәгать итте.
12 май көне Түбән Саурыш авылында гомер итүче Бөек Ватан сугышы ветераны Шәрипов Муса Шәрип улына 90 яшь тулды. Аны әлеге матур бәйрәме белән котларга район социаль яклау бүлеге җитәкчесе Фәрида Галимова, район ветераннар советы җитәкчесе Мансур Газизов, авыл җирлеге башлыгы Габделнур Манапов килде. Муса бабайны гомер бәйрәме белән безнең иҗат төркемендә котлап кайтты. 90 яшын тутыручы сугыш ветераны Муса Шәрипов әнә шулай көндә бер авыл урамнарын әйләнә. Акрын гына үткәннәрне искә төшереп, бүгенге тыныч дөньяга аяз күк йөзенә рәхмәт укып яши ул. Сугышта күргәннәрне искә алырга яратмый, үткәндә калсын ди. Хәзерге вакытта әлбәттә тыныч яшибез әле балалар белән. Ярый, безнең баштан байтак ниләр үтте. Аллаһка шөкер, сугышында күрдек, тынычлыгындагы нәрсә дип кенә әйтим инде. Безгә яшәр өчен авыр булдык. Хәзер шуның җиңеллеге белән әлбәттә тыныч, матур гына яшәп ятабыз. Аллаһка шөкер. Сезгә исәнлек, саулык телибез. Сезгә һәрберегезгә Сез шундый булганыгыз өчен тынычлыкта яшәргә насыйп итсен инде. рәхмәт Муса абый, рәхмәт. Әле менә шундый матур килеш сезне күрүебезгә без бик шат. Туган көн уңаеннан әйтелгән изге теләкләрне дә күз яшьләрсез тыңлый алмый Муса бабай. Саулык һәм тынычлык аның өчен иң кадерле сүзләр. Өйдәгеләргә дә бу сүзләрне еш кабатлый үзе. Тыныч, сабыр, күндәм, киленнәре Муса бабайны шулай тасвирлый. Иңне иңгә куеп бер түбә астында 40 елдан артык гомер кичерә алар. Кайнатам белән 40 ел бергә яшим. Кайнанам моннан 21 ел элек вафат булды. Менә шуннан соң кайнатам белән яшим. Кайнатам бик акыллы, бик сабыр, киң күңелле, эшчән булды. Бер мәртәбәдә кайнанам белән дә, кайнатам белән дә сүзгә кирешеп, сүзгә килеп, начар яшәмәдек. Балаларым да тәүфиклы, Аллаһка шөкер. Бик сабыр. Кайнатамны һич тә яман итәргән түгел. Сугыш тамамланып туган якларга кайткач та тормыш арбасы Муса кулында була. Гаилә, балалар, колхоз эше җитез була. Кешегә авыр сүз әйтми, шуңа да авылдашлары да хөрмәт итә. Әле дә хәлләрен белеп торалар. Үрнәк гаилә дип әйтәсем килә. Менә шу безнең авыл советы җирлегендә Муса абыйларның гаиләсе, үрнәк гаилә, бик ихтирамлы, хөрмәтле кешеләр. Җәмгыятебездә игелекле кешеләр булдылар инде. Гомумән, кайсы яктан алсак та алар һәр вакыт халык өчен үрнәк булдылар. Муса бабай туган көнемне май аенда 2 тапкыр билгеләп үтәм ди. Берсе 9 май җиңү көнен күз уңында тотуы. Ул көн һәркем өчен яңа туган бәйрәм көн. Шуңа да табигатьнең яшәргән, яшеллеккә төренгән чорын аеруча көтеп алам ди ветеран. Язларда авыл урамнарын әле тагын бик күп еллар урап әйләнергә язсын үзенә. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 11 май көнне Теләченең ял паркында якташыбыз Бөек Ватан сугышы Советлар Союзы герое пулеметчы Ксенофонтов Александр Кузьмич хөрмәтенә герой агачы утыртылды. Әлеге эшне Йөрәк хәтере проекты координаторы Дмитрий Кузнецов оештырды. Чарага шулай ук Теләче урта мәктәбенең 8нче сыйныф укучылары белән тыл ветераннары да килгән иде. Дәвам итәбез. Легендар Сидор Кавпак җитәкчелек иткән партизаннар берләшмәсендә иң яхшы төркем командирларыннан саналган Мурат Әхмәтсафа улы Мустафин 1942 елның 25 маенда дошманга каршы көрәштә батырларча һәлак була. Районыбызның Олы Кибәхуҗа авылыннан булган бу ир-егет данлыклы татар халкының һәм бөтен совет халкының тугрылыклы улы иде диләр аның турында. Аның истәлеген күптән түгел мәңгеләштерделәр. Истәлек тактасы куеп. Чарадан безнең хәбәрчеләр әзерләгән репортаж. Менә алар, олы юлдан атлап килүче үлемсез солдатлар. Рәсемнәр рәвешендә генә булса да, хәзер инде оныклары кулларында бөек җиңү көнен каршылый. Үлемсез полк акциясе кысаларында бәйрәмнең тере шаһитләре алар.
Кече Кибәхуҗа авыл җирлегенә кергән Олы Кибәхуҗа авылында парад елда әнә шулай тантаналы шартларда уза. Бәйрәмнең түрендә исән булган сугышның ачысын төчесен татыган әби бабайлар. Ә быелгы бәйрәм тагы да бер тантананы үз эченә алды. Әлеге авыл тумасы Мурат Әхмәтсаф авылы Мустафинга истәлек тактасы ачылды. Мурат Мустафин Теләче районы Олы Кибәхуҗа авылында туа. Биредә яши, сугышка алына. 1942 елның 25 маенда дошманга каршы көрәштә батырларча һәлак була. Тантаналы чарага аның кызы Флора кайткан иде. Benim әти белән мин туганнар инде 16 елда туган әтием шушы Олы Кибәхуҗа авылында мәктәптә укыган. Аннан соң укып бетергәч укытучы булып эшләгән. Шушы нидә инде башта савышта эшләгәннәр. Әни дә шунда эшләгән, әни белән икесе кавышканнар инде. Аннан соң монда Кибәхуҗага кайталар. Әтине алалар, ул газетага инде гел язулар, шигырьләр, төрле ниләр язып торган була. Шуңа күрә аны редакциягә алалар. Анда эшли, аннан соң аны хезмәт итәргә солдатларны алалар бит инде, хезмәт итәргә алалар. Анда хезмәт иткәндә аны укырга повышениягә алалар дагын, ул анда политрук булып хезмәт итә. Кече Кибәхуҗа авыл җирлегеннән 291 кеше яуга киткән, шуның 143 генә туган якларына кайткан. 148 яу кырында мәңгелеккә ятып калган. Хәтер китаплары бүгенге көндә дә туллана бара. Сугышта хәбәрсез югалганнарны эзләү дәвам итә. Якташыбыз Мурат Мустафинга куелган истәлек тактасына алар һәрберсе лаек. Исәннәрнең кадерен, белгәннәрнең каберен белдиләр. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 22 май көнне районда алдан тавыш бирү юлы белән сайлаулар, ягъни праймериз үтәчәк. Билгеле булганча 18 сентябрьдә Россия Дәүләт Думасына депутатлар сайлаячакбыз. Шул уңайдан бердәм Россия сәяси партиясе кандидатларны алдан тавыш бирү юлы белән ачыклый. Ә хәзер праймериз турында тулырак бердәм Россия сәяси партиясының Теләче җирле бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе Арсланов Роберт Минхаҗулы сөйләр. Аз гына алгарак китеп карасак, безнең соңгы елларда лексиконга килеп керде, сөйләмгә праймериз дигән әйбер, алдан тавыш бирү ягъни. Бу нидән гыйбарәт соң? Бердәм Россия сәяси партиясе тарафыннан безнең илдә үзенең парламентка сайлана торган депутатларын алдан халык белән бергә сайлап алып, шул кешеләрне инде аннан соң кандидат итеп теркәп, булачак сайлауларда шул инде депутатларын үзенең тәкъдим итә. Бу Бердәм Россия партиясе тарафыннан безнең илдә кабул ителде. Дөнья күләмендә инде бара торган бу шундый вазгыять күптән бара. Менә бу соңгы елларда әйткәнемчә безнең ил күләмендә дә уздырыла. Бу ныклап торып 2014 елда без моны эшләдек. Татарстан Дәүләт Советы депутатларын сайлаган вакытта 2015 елда бу эшне эшләдек без Татарстан Республикасы президентын сайлаганда һәм җирле советларның депутатларын сайлаган вакытта без алдан тавыш бирүне уздырдык. Менә инде быелгы елда 2016 елда без Дәүләт Думасы депутатларын сайлаячакбыз бит. Менә шушы депутатларны депутатлыкка кандидатларны күрсәткән вакытта Бердәм Россия һәр партия үзенең кандидатларын күрсәтә бит. Бердәм Россия партиясе бу инде демократик юл белән үзенең кандидатларын бөтен халык тарафыннан сайлап алып, иң лаеклы кандидатларны гына депутатлыкка тәкъдим итү йөзеннән оештырыла торган шушы сәяси чара. Күптән түгел муниципаль район советы, муниципаль район башкарма комитеты, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе хезмәткәрләре җомга өмәсенә чыктылар. Шәхси үрнәкне аларга муниципаль район башлыгы үзе күрсәтте. Өмәчләр Ленин урамын, район хакимияте бинасы янәшәсендәге мәйданнарны тәртипкә китерде. Ират хезмәткәрләр әлеге урыннарны чүп-чардан арындырса, хатын-кызлар административ бина каршына чәчәкләр утырттылар. Шулай ук бу көнне Ленин урамына өмәгә чыгучылар арасында Энергосбыт район берләшмәсе, район үзәк хастаханәсе һәм район үзәк китапханәсе хезмәткәрләрен дә күрергә мөмкин иде. Белгәнебезчә, безнең 1 апрельдән 31 майга кадәр чисталык 2 айлыгы игълан ителәсе республика күләмендә. Шуннан да безнең Теләче җирлеге буенча дагы чисталык буенча күп кенә эшләр алып барыла. Безнең һәрбер организациягә, шулай ук һәрбер кибет хуҗаларына, үзләренең территорияләренә, организацияларга урамнар бүленеп бирелде чисталык урамнан чиста тоту буенча. Шулай ук безнең җитәкчеләребез, оешмалар берлектә, шулай ук Теләченең үзәк урамында чисталык буенча өмәләрне бик актив алып барабыз һәм эшлибез.
Теләче авылында яшәүче Әхмәтгалиева Галина Александровна кул эшенең иң матур төрләренең берсе шигу белән шөгыльләнә. Аның эшләре махсус рамкаларга беркетелеп стена диварларын бизей. Шигу устасының кул эшләре белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. А вот грек сидит, грек. Видите, грек какой красивый. А вот это тоже, как сказать... Калы. Да. Красивые красные калы. Да, очень красивые. Ну, все нравится. Как говорится, уж народное искусство. Народное искусство. Да, я все занималась этим папье-маше, а сейчас уж этим все. Мне уж больно нравится. А сейчас, говорят, уже другим занимаются. Значит, берешь рисунок и выкладываешь камешками. Ну, начну. Вот из щелнов должны подвести камешки. Буду картину всю делать только камешками. Теләче авылында яшәүче Галина Александровна әнә шулай һәр кул эше турында канатланып сөйли каршы алды безне. Һәр бер эшен махсус рамкаларга урнаштырып, бүлмәләрдәге стена диварларына, караватларга тизеп куйган. Бар җаныңны биреп чиккәнгә, һәр кайсы кадерле, якын ди кул устасы. Ә бит барысы да бала чактан ук башлана. Инде ул яшьтә булса да, бу шөгыль аны үзеннән калдырмый. Ну, сколько? Я уже с 7 класса уже вышивала. Я полотенцы, картины. Раньше не только этим крестиком вышивали. Этот крестик называется простой, еще полукрест и болгарской. А полотенце вышивать нужно только болгарским крестом, потому что клетка очень большая и выходит красивый рисунок. Бер картинаны чигү өчен кимендә 2-3 атна вакыт китә ди Галина ханым. Мисалга, бу кыш айларында гына да барлыгы 13 картина иҗат иткән ул. Җәйгә ял итәм, ә кышын яңа картиналар чигү өстендә эшләячәкмен. Чиратта мәчетне чигәсем килә ди ул. Примерно сколько не минут, а даже дней уходит на одну картину? Вот знаете, я 13 картин вышла вот зимой. Ну, как сказать, я начала. Ну вот, например, на одну картину примерно сколько дней или часов уходит? Не часов, недели 3 уходит. Так. Когда 2, когда и меньше. Смотря сколько сижу, но я сижу очень много. Мне уже, значит, дети говорят: мам, ты поменьше сиди, а мне все равно. Я вот ночью встану в 10 часов, не могу спать, я начинаю вышивать. Галина ханымны районда белмәгән кеше юк. 40 ел гомерен балалар бакчасында эшләгән олы зат. Күпләрнең сабыйлары өчен икенче әни булган кеше ул. Кул эшләренә тартылу, аларны үстереп башкаларга да таныту балалар бакчасында аеруча кирәк ди сюжетыбыз герое. Я уж там полностью делала все из папье-маше. Из папье-маше делала самовары, потом делала оленей. Олени прям с рогами такие красивые, лежа делала, очень красивые, всем очень нравилось. А эти, даже в самовары лежала в республиканской больнице, даже заведующим подарил самовар. И он, говорит, до сих пор все время вспоминает, почему она к нам не едет. И олени тоже им там подарила, очень красивые. Кайгыга дучар булып бу дөньяда үз юлларын югалткан кешеләргә дә матурлыкны күрә белеп, үзе шикелле онытылып кул эшенә алынырга киңәштә Галина ханым. Кайгы дигәнең аны да читләтеп үтми. Бергә гомер иткән тормыш иптәше бакыйлыкка күчкәч, җирү булгандай тоела. Ә тормыш дәвам итә. Һәм ул тормыш аның иҗат иткән, чиккән картиналарында чагыла. Моннан тыш, чигү улы яшьтәгеләр өчен кул бармакларын язырга, башны эшләтергә, массажның да бер дигән төре булып тора икән. То есть, получается, это даже для рук, для мелкой моторики, да, детям даже это... Да, это вот именно, говорят, моторика очень развивается. Это правильно. И для мозгов очень хорошо. Потому что думаешь ведь, и считать надо, и смотреть надо. Например, сосчитаешь, например, если розу неправильно сосчитал, роза пойдет криво. А нужно всегда, например, в полотенце вот делаешь, когда найти середину, высчитать все полностью, разделить напополам и начинать с половины, ну, с середины. И тогда уже рисунок пойдет правильно. Но если неправильно найдешь середину, рисунок пойдет в кость, и все на отмарку. Галина Александровна кул эшләре белән генә түгел, ә гөлләр, төрле декоратив үсемлекләр үстерү белән дә мавыга. Мисалга, әлеге тәрәс төбендәге лимон гөле елына 13 лимон җимеше бирә икән. Вместе смешать. Если возьмешь только одну жирную, лимон сгорит. Ну,
не будет лимонов. И обязательно добавлять сюда песку, сахарный песок. Или 2 кусочка сахара. Ну, не ежедневно, конечно. Вот как землелька высыхает, так туда опять 2 кусочка сахара и поливать. И лимоны будут. Но лимон упадает, потому что ему не хватает витаминов. Вот. А 1-2 обязательно будет. Ну вот в год, ну что, 10 бывает все равно. Аның бакча тирәләре дә ялт итеп тора. Бар җирдә тәртип. Бу эштә төп ярдәмчесе улы җирне әзерләп бирә. Ә калганын мин барысында үзем башкарам, ди Галина ханым. Бу көннәрдә ул үзенең 70 яшьлек юбилеен да билгеләп үтте. Шушы яшендә дә көр күңел, матурлыкны күрә белеп яшәүче Галина ханымга без дә яңадан-яңа иҗат уңышлары теләп калабыз. Ташлар белән эшләнүче яңа тыркул эшләнмәләрен киләчәктә тагын безнең эфир аша күрсәтергә язсын. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Hörmətli tamaşaçılarыбыз, tapşırığımızı sizin təbrikləu xatlarından silgən muzikal бүләк сәхифəsi bilə davam etdirəbiz. Birdən-bir təbrikləu xatı Tilәче авыл yollanır. Zəngər ekranlar yanına yaxınraq özünün ömür beyramın 70 yaşlıq yubileyin bilgiləb ötüşü Ғатиятова Сания xanımını dəşib qalabız. Tilәче авылында ömür etüşü qədərli əniyimiz Ғатиятова Сания Хәбибрахман qızının 22 may günü 70 yaşlıq yubileyi. Кеше гомеренең язын яки көзен билгеләү мөгаен мөмкин түгелдер. Һәр чорның үз матурлыгы, үз яме бар. Ә менә май аенда алмагачлар, сиреннәр, шомыртлар чәчәк аткан чагында кошлар бер үзлексез сайраган вакытта дөньяга аваз салу бөтен кешегә дә килми. Әни, син шундый матур көннәрнең берсендә 22 май көнне дөньяга килгәнсең. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың. Кай арада инде аккан судай гомер үзенең олылыгын дисәләгән еллар белән билгели. Кечкенә чакта һәр туган көнне шатлык сөйнешләр белән көтеп аласың. Тизрәк үсәсе, зур буласы килә. Ә еллар узган саен адәм баласы үзенең туган көннәрен сабырлыгы белән каршы ала башлый. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы гомер көзенә кергәндә җимешләр инде өлгергәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Әнинең нинди кадерле кеше, тормышта әһәмиятле зат икәнен искәртеп тору бер дә урынсыз. Чөнки һәммәбез беләбез, кеше гомеренең башыннан алып ахырына кадәр озатып баручы изгелекләр барысы да шул әни сүзе белән бәйләнгән. Без барыбыз да бүгенге көндә кемнәр генә булмыйк. Башлангычыбыз белән, гомеребез, белемебез, тәрбиябез белән әниләргә бурычлы. Әниләр иң зур ихтирамга лаек, иң олы хөрмәткә ия кешеләр. Шуны бер вакытта да истән чыгармыйк. Күңелебездә әниләребезгә рәхмәт хиссен йөртсәк, безнең юллар һәр вакыт уңар, шул хис белән әнкәй дугасы кебек һәр чак саклап, яклап йөртер. Әниләребез безнең гаиләләребезгә куанып, тыныч картлыкларын каршы алырга лаеклы кешеләр. Кадерле әниебез, сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа саулык, сәламәтлек, озын гомер, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчанда авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуңадыр ул яшибез без әни кызартмыйча синең йөзеңне. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, барысы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын тормышыңның якты язында. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың, киленең исеменнән улың Илһам диелә. Хөрмәтле туган көн иясе, ихлас йөрәктән хаты язылган әлеге матур теләкләргә без дә кушылабыз. Гомер бәйрәмегез, 70 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш.
bizge tayanış. Rahmetin zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp talsak tırmış yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Rencimeshiyeni üsken şokta, türlü şoklarımız buladır. Yaxşılıklarını bizge birdin, senden güne örnek alganыбыз. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Arıp talsak tırmış yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Yaşalıyani bizning üçün, bu biteli ömür uğratası. Yakınların balaların bilen, köp ömürler bulsun ötesi. Rahmetin zor sina uzak yaşa, yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Arıp talsak tırmış yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Arıp talsak tırmış yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Sen bar eli bizge tayanış. Hürmetli tamaşaçılarыбыз, şunun bilen bugünkü atna vakıgalar tapşırуда ahırına yakınlaştı. Min sizin bilen kilesi atnada da işraşlara kadar dep sağ bulaşıp turam. Ertege 19 may matbuğat günü bizning hünari beyramimiz. Şulun aydan barlık kollegalarыбызны әлеге матур бәйрәм белән котлыйбыз. Эшләребез алга таба да уңышлы барып, киләчәктә дә бергә эшләргә язсын. Һәрберебезне дә бәйрәмнәр белән язның әлеге матур бәйрәме безгә бары тик шатлык, куанычлар гына алып килсен. Исән сау торыйк. Hürmetli Татарстанлылар һәм республикабыз кунаклары. 21 майда ислам диненең рәсми рәвештә Болгар иле тарафыннан кабул ителү уңаеннан тантаналы чара Изге Болгар җыены узачак. Бу көнне Болгар Ислам академиясенә нигез салыначак урынга киләчәк буыннарга мөрәҗәгать буларак төзелеш башланып китүен билгеләп, хәтер капсуласы салыначак. Чара Ак мәчет комплексы территориясендә көндезге сәгать 10-да башлана. Рәхим итегез.
погоне за земельным участком предприниматель может обратиться к недобросовестному чиновнику и обойти аукцион. Это нарушение закона о защите конкуренции. Такая сделка признается недействительной. Приобретайте государственную землю только на конкурентной основе.